Төзелеш эшләре тәмамлангач, спорт комплексының тирә-ягы менә шундый булачак. Бинаның тышкы фасад бизәлеше ике төрле вариантта тәкъдим ителә. Исеме Тулпар булды бу спорт сарайының. Аның шул темага туры китереп тирә-яктагы бизәлешен дә карарга кирәк. Вывескасын да үзбит Элмәтакта бик матур янып тора торган харифләр, наверное, булыр. Аннары алгы якка кичкенә генә сквер ясап, анда тапияридан ат куеп, шундай кичкенә генә сквер ясарга инде. Фикер алышулар спорт комплекс территориясенә кергәнче үк башланды. Район башлыгы Алмас Әхмәтшин объектның тирә-ягын төзекләндерү һәм яшелләндерү турында төгәл тәкъдимнәр кертте. Җәяүләләр йөри торган юл, машина юллары, аннары яшелләндерү, наружное освещение дибез бит инде, фонарьлар. Шуның буенча аннары комплекс, спорт комплексының тирәсен участок içinde төзекләндерү, шулай яшелләндерү һәм фасадны бик матур ясарга. Ул Кариев урамының Казаннан кергәндәге иң зур объектның берсе булачак. Ул күзгә бәрелеп бик матур бина булырга тиеш. Бүгенге көндә объектта 80 кеше хезмәт куя. Хәзер бинаның ичке ягында ташчылар, электрчылар һәм башка эшчеләр эшли. Бу объектта коммуникация тулысынча үткәрелгән. Җылылык өчен аерым модульле котельнялар урнаштырылган. Бинаның ичендә электр утлары кертелгән. Эшчеләр диварларны штукатурлыйлар, җылылык батареялары урнаштыру белән мәшгульләр. Объектта эш 50%-ка якын башкарылды ди төзелеш прорабы. Урнаштырып барабыз, чөнки аларның крепежный элементтары стяжкада калырга тиеш. Кайда возможность бар, сэндвич панели буенча без аларны полностью куеп чыгабыз. Хәзерге көндә без отдел кешеләрен башкарабыз. Урамда инде без благоустройство эшләрен башкарабыз. Бина 4 катлы 2 бассейнны. Алар икесе дә икенче катта урнашкан. Икенче каттан уже бассейнга без керәбез. Беренче каттан бассейнның астына анда уже технический. Өченче катта була тренажерный зал һәм көрәш залы була. Дөренче катта ул технический помещение гына була. Төзелеш эшләре белән бер рәттән спорт комплексының тирә-ягын яшелләндерү эшләре башланачак. Төзүчеләр куелган вакытка сыешалар һәм объектны ачу июль аена планлаштырыла.